Аллаһ Азза вә Җәллә Китабы Коръәни Кәримендә Рамазан шәрифне боерып, әмер итеп куйды. Йә әйюһәлләзинә амәну кутибә аләйкумус-сиям кәмә кутибә аләлләзинә мин кабликум ләалләкум тәттәкун. Әй иманлы бәндәләрем! Сезләргә Рамазан аенда ураза тоту фарыз кылынды, шәят ки тәкъвалардан булырсыз, дип Аллаһ Тәбәрәкә вә Тәгалә әйтте. Менә бу аятьнең дә, җәмәгать, соңында, ахыргы ягында күрәбез, Раббул Гыйззә тәкъвалык хакында сөйли. Уразаның да гомум булган, гомум булган фазыйләтләре дә нәфсебезне тәрбияләү. Бу Раббыбыз Аллаһның кушканы. Аллаһ Раббул Гыйззәнең әмер иткәне. Ураза сәбәпле, әлхәмдүлилләһ, нәфесләребез тәрбияләнә. Шулай итеп, сабырлыкка өйрәнәбез. Шулай итеп, Раббыбыз Аллаһ насыйп иткән ризыкларга шөкер итәбез. Шулай итеп, үзебезнең зәгыйфьлегебезне, Раббыбыз Аллаһ каршында мескенлегебезне таныйбыз, хаталарыбызны, ялгышларыбызны искәртәбез. Шуңа да бу халәт, ураза халәте бик биек булган халәт. Юкка гынамы Аллаһ тәбәрәкә вә тәгалә, Инде ураза минем өчен, әҗерен дә, хәсәнәтен дә үзем бирәм, дип әйтә. Югыйсә бөтен гамәлләребез Раббыбыз Аллаһ ризалыгы өчен. Намазлар да, гыйбадәтләр дә, садакатлар да, укыган Коръәннәребез дә. Әмма ләкин ураза гыйбадәте аерым булган гыйбадәт. Ул сабырлыкка нигезләнгән гыйбадәт. Ул тәрбиягә нигезләнгән гыйбадәт. Ул якыннарыбызның, күршеләребезнең, кардәшләребезнең хәленә керешергә Этәрә торган, өйрәтә торган гыйбадәт. Килгән һәрбер көне олуг булган мәдрәсәгә барган төсле. Шулай итеп, күңелләребез пакълана, шулай итеп, хата-гөнаһлардан арынабыз. Һәм инде, әлбәттә, бу безнең тормышыбызга якты эз калдыра, хәятебезне, мәгыйшәтебезне күркәм, фазыйләтле, хәерле әйли, иншаАллаһ.